Язгы ташу быел көтмәгәндә төште. 4 апрель көнне булган мәгълүматларга караганда Мөслимдәге 14 шәхси секторны су баскан. Язгы ташу вакытында берничә торак пункт зыян күрергә мөмкин булуын кисәтсәләр дә, беркем дә хәлләрнең бу дәрәҗәгә җитәсен көтмәде. Алдан ук турба башларын, су үтәсе юлларны ачып куйган идек. Ләкин кар күп булу сәбәпле, температураның югары булу сәбәпле су бик күп төште. Ләкин бүгенге көндә оператив группа эшли районда, бөтен техника чыкты. Мөслим районы инде 2-3 атналық әзерлек режимына күчте. Тик нинди генә әзерлек чаралары күрелеп, алдан ук хәстәрлек эшләре башкарылса да, табигать стихиясына каршы торып булмый. Мөслимнең урожай урамында гомер итүчеләр быелгы язгы ташу вакытында аеруча зур зыян күрде. Урожайның яши частный секторга чыкты су. Менә бүгенге көндә 16 йорт, 16 фатир су астында калды. Төнге 12-гә кадәр безнең эшләр булып барылды. Кисәсе юлларны киселеп, тыгылган каналларның өстәмә тагын чистартып чыктык, чөнки анда опылсын дип әйттек. Ул бит инде агачларны, ташларны, пычракларны төшерде бик күп кенә. Су басу тагында киеренке борылыш олмасын өчен урыннарда масса күләм эш алып барыла. Су юллары ярыла, юлларга киртәләр куелды. Районның барлык җаваплы службалары бүген гадәттән тыш хәл режимына күчте. Кар сулары басулардан Ылы Чакмак юлы буйлап Мөслим икмәк кабул итү предприятиесе һәм газ участогы ягына төште. Урожайный урамында яшәүчеләрнең ишек алларын, теплицаларын су басты. Су кергәне юк, дорожный вакытында эшләгәндә газ участогы ягына чыгалар, без дорожныйда эшләгәндә КамАЗлар белән грабис аладыр. Подвал тулды. Төнөбе 2 помпа генератор эшләтеп чыктым. Идәнгә чыкмасын өчен. Кухняларга катты күрелде. Өйнең өсләренә катты, идән өстенә чыкты. Залларның идән астын карап булмый, шылтыр ага. 20 ел яшим, шу тирәдә. Булай кергәне юк, беренче тапкыр. Язгы кар сулары эреп зыян күргән ихаталарга җәяүләп түгел, җиңел машина белән дә үтмәле түгел. Урожайный урамы буйлап безнең иҗат төркемен үзенең зур йөк машинасында Геннадий Пискунов алып барды. Менә бу тышкы баз дип атала. 2-гә 2, высотасы да 2. Менә ничек тора су белән хәзерге вакытта да. Диваннар су эчендә калды инде, булны чыгарган ик инде. Аннан тавыклар суда йөзде. Бузоңның тизеннән инде сулары. Бүген менә иртәнгә китте әзер. Менә бөтен бакчалар, парниклар су эчендә. Өйдә дә шул хәл. Йортларны иминияштырмаган нигезеннән. Итмәгән ит шул. Бер страховкаланмаган. Ул су апаларның өй базына да су кергән. Бүген дә су күләме арта бара. 2,5 метр тирәнлектәге боз авызыннан су тулып менә түгеләм дип утыра. Бер түбә астында терәлеп торган күршеләре Нияз Закиевларның да йортларында шушы хәл. Кышка әзерләнгән бөтен ризыклар базда иде инде. Бәрәңге, салатлар, заготовкалар бөтен суда. Нәгатып потопление ягып, базарны ачып, тәрәзәләрне ачып җилләтәсе була шул. Урамдагы бөтен кешеләрнең инде базарына су тулды. Сырость, анда плесень чыгачак инде. Яңарак кына әле 1-2 ел элек өйдә сырость белән барып сытып биткән идек. Тәрәзәләр парламый башлаган иде. Тагын башлаган инде. Соңгы көннәрдә яуган яңгырлар кар эруен тизләтте. Көннәрнең кисәк җылытып җибәрүе исә язгы ташуны ашыктырып кызулата төште. Тик беркем дә Мөслим халкына җитди су басу яный дип уйламады. Менә мин хәтерлим әле 62 елда бик хәтерлек су баскан идем Мөслимне. Әле мин ул вакытта 1нче класска укырга гына керәдем. Аннан соң менә 79да басты. Әле бу соңгы елларда менә былтыр гел су күтәрелмәгән иде. Коркуп булу хисабы басудан кинәткәнә төште дә басуның юлларын ачкан мисаллар загазен аркылы китәри. Бүтән еллардан шул загазен аркылы акты бит. Без бәләкәй чагында инде безнең аттананда элек бассыз завод бар иде. Шулнан ага торган безнең аркылы ага без саллар ясап җитеп йөрдек. Кичә белән бүгенге аерма уже метрга якын аерма бар. Бик тиз кар эреп су күп төшәдер инде. Мондай җыллар бик сирәк. Әле шушы түгән булымга су чыксын дип әле сөйнеп торабыз. Biz balıkçılar indi bunday birini kütəbiz, конечно, yıl sayın. Tege taşı bulsa evet bula, bosularga kirse evet bula deyip, balıklar uçup gitse evet bula deyip, indi kütərilse, su kütərilse. İkinci yağda var bitinde anı tege
кіші хаталарына кіріп, шундай аларға жимре, бозларына кіре, мебелләренә кіре. Мәллә күпернән күренгән манзара да язгы ташуның быел истә каласына ишарәли. Авылга кирү юлындагы йорт кураларны да кар сулары уратып алган. Мәллә елгалары элек без бәләкәй чагында тирән буладыр я, су кергә урыннар күп буладыр, чиста буладыр я. Быел кар бик күп булды инде. Бар өметләнгәнек, булай буласы белмәсәк тә. Олга таба язгы ташу ни дәрәҗәдә буласын әйтү кыен. Барысы да һава шартларына бәйле. Мәллә елгасында боз кузгалса да, Ак елгасында боз китәргә әлегә ашыкмый. Су күтәрелү дәрәҗәсен даими рәвештә контрольдә тоту өчен тәүлеклек кизү оештырылган. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.